Президент ифтары. Шилләк ишин тансык мұңға күміп, иң мұқаддәс ахәң яңгырады. Манарада түгел, көк йөзендә нурлы мүбәрәк ай ялтырады. Бу эссе көн шөкер, үтте диеп, мәзин салды сөйенішле хәбәр. Меңәрләп кул бердәй күтәрелде, Аллаһ бөек, Аллаһ әкбәр. Һәм җил исеп куйды талгын гына. Кайнар арып тәнгә сихәт биреп, кыргаксыган бугаз, кипкән тамак һәм ач карын өчен килде ирек. Бу илаһи кичнең бәрәкәтен үлчәп булмас үлчәүләргә салып, сый-нигъмәтләр белән тулы табын, тәмтымнардан ташый һәрбер савыт. Күңелләрдә мөлдерәмә тулган, чайпалыр да менә түгелер күк. Калпләрнең кылдан нечкә чагы, җаннар дуга белән чигелер күк. Я Аллаһым, гөнаһларым кичер, кабул әйлә тоткан розамны, аралый күр кайгы хәсрәтләрдән, хәерле кыл туар яңа таңны. Бүгенгедәй бәрәкәтле булсын, тыныч, имин булсын һәр акшамың. Бүгенгедәй тәнгә сихәт бирсен, эчәр суым, тәгам ашаганым. Я Аллаһым, нигъмәтләрең чиксез, рәхмәтләрем сиңа ничек әйтим? Рәхим шәфкатеңнән азат итсәң, без бит беркем түгел, без шыр ятим. Без кулларың синең, мәхлукларың, ярлыкка һәм сабырлык бир җанга. Һәм насыйп ит янә тәвәккәлләп уразага керү яңа таңга. Бу илаһи кичнең бәрәкәтен үлчәп булмас үлчәүләргә салып, сый-нигъмәтләр белән тулы табын, тәмтымнардан ташый һәрбер савыт. Бу илаһи кичтә ил башыда меңәрләгән халык белән бергә. Димәк, ул да иман әһленнән. Димәк, ул да бездәй яши җирдә. Күмәк дуга бәрәкәтен, көчен бездәй өмет итә. Димәк, ул да кырын салган чиккән кәләпүшен һәм зиннәтле чуклы тәсбих кулда. Ниләр сорый икән дугасында, кушучлары аша күккә кара. Ил халкына дәгъвәт, вәгазь булып иреннәре куя кымшангалап. Пышылдаша меңәрләгән ирен, теләкләрнең сайлап, иң изгесен, калпләрнең кылдан нечкә чагы. Һавада ризык тәгам исе. Ил башыда бездәй дуа кыла, кушучларын зәңгәр күккә сузып, бирмеш көнең янә тарих булды. Уфукларда ал шәфәкнең кузы, ал шәфәкләр булып яна көннәр, яна вакыт, яна гомер дөрләр. Бу илаһи кичтә бездә бәйрәм. Бер булкында тибә, меңләп йөрәк.